Менә президентimiz Рустам Нургалиевич менә шушы татарның үсеш стратегиясе турында безгә фикер әйтеп зур статья мәкалә язды. Һәм без аны бөтен татар дөньясына җиткереп, бүгенге көндә шундый зур рәхмәтләр алып, зур җаваплылык өстәп, менә без бүгенге көнгә килеп җиттек. Һәм инде менә сезнең кулда ике телдә, татарча һәм урыс телендә язылган безнең татарлар гамәл стратегиясе. Һәм без төп сүзебез инде кем син татар булмасаң дип шушы сораудан бөек шәхсебез Шиһабетдин Марҗани әйткән сүздән башлап җибәрәбез. Һәм инде бу безнең идеологик документ бик матур килеп чыкты. Моны галимнәр дә укып трактовать итә. Һәм гади кеше дә кухняда чәй эчкәндә укып, бер-берсе белән гаиләдә сөйләшеп, үзенең татарлыкларын